30 августта Зейлелер Республика һәм шәһәр көнен хезмәттә матур күрсәткечләр күтәренке кәеф белән каршы алды һәм рәхәтләнеп ял итте. Елдагыча бәйрәм Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында узды. Чара бер юлы берничә урында дәвам итте. Японский автомобиль, 8-местный. У него спереди Дальний Восток. Бәйрәм кунакларын ретро автомобильләр күргәзмәсе белән таныштыралар. Һәркайда җыр бию, бәйрәм рухы. Һәркем күңеленә якын булган мәйданчыкта үзен сынап карый, мастер-классларда катнаша. Халкыбызның милли йолаларын чагылдырган халык ашлары, уен коралларын тәкъдим иткән күргәзмәләр эшли. Объективта Зей фотокүргәзмәсе дә шәһәребезнең гүзәл урыннарын тырыш халкының сурәтләрен үзенә туплаган. Осталар тарафыннан агачтан уеп эшләнгән сыннар күпләрдә кызыксыну уятты. Исполнение, но и глубокий философский смысл. Основная тематика его – это люди, характер и семейные ценности. Айрым мәйданчыкта махсус хәрби операция өчен әзерләнгән маскировка шелтәрләре, окоп шәмнәре ясау корашлар кебек гуманитар ярдәм чараларын да тәкъдим иттеләр. Теләге булганнар бу игелекле эштә катнаша алды. Передаем тепло домашнего очага нашим ребятам. Домашняя еда вкусная. Вот. Все высушивается, проходит термическую обработку и потом по технологическим картам. То есть есть специальные раскладки, профессионалы их делали. Шәһәр көне ял паркының үзәк мәйданында музыкаль хореографик композиция белән башланды. Зейлеләрне һәм бәйрәм кунакларын район башлыгы тәбрикләде. Поздравляю вас с Днем Республики Татарстан и Днем нашего города. 33 раз отмечает Татарстан свой государственный праздник и встречает его современным, конкурентоспособным, открытым для сотрудничества, уверенно смотрящим в будущее. Сәхнәгә хезмәт алдынгылары, муниципаль хезмәткәрләр, педагоглар, гомумән шәһәребез үсеше өчен зур тырышлык куючылар чакырылып хөрмәтләнде. Матур традиция буенча ел сайын шәһәр көнендә хезмәт кешесе конкурсында җиңүчеләр барлана. Һәркайсына төрле дәрәҗәдәге дәүләт бүләкләре тапшырылды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.